Do you know where Сен you кайда are? икәнеңне аңлыйсыңмы? Мин төштә. That's right, Дөрес, Dolores. Долорес. You're in a Син dream. төштә. Have you ever Синең questioned the чынбарлык nature турында of your шикләнгәнең reality? бармы? Үткән заман дөньясына рәхим итегез. Монда кагыйдәләр юк, күрсәтмәләр юк. Монда барысы да сезнең өчен. Бу дөньяда кем булырга теләсәң, шул була аласың. Are you Син real? чынмы? Әгәр аерма булмаса, бу мөһимме? Бу гади генә программа хатасы түгел. Сез нәрсә телисез? Мине булдырган кешене күрергә. Мин куркам. Мин үз-үземдә яңа хисләр ачам. Ниндидер өр-яңа бинадагы кебек үземне хис итәм. Бу дөнья белән нидер алай түгел. Нәрсәдер безне күзәтә сыман. Мәрхәмәтсез күңел ачуның ахыры начар була. Үткән заман дөньясы.